Салям, дуслар! Салям! Друзья, сегодня мы сделаем с вами классные эксперименты. Дуслар, бүгін біз сізге шәп тәжірибе ясап көрсәтербез. И расскажем вам, откуда берется ветер. Һәм желнең каян барлыкка килгәнен күрсәтербез. Друзья, вокруг нас находится очень много воздуха, который давит на нас. Но если мы начинаем дуть, то образуется зона низкого давления. Мин моны хәзеренчә тәрҗемә итәм инде. А ты постарайся. Ага, әйтү җиңел инде. Безнең тирәдә бик күп һава бар. Һәм ул безне басып тора. Без берәр нәрсәне үреп кабартсак, түбән басым килеп чыга. Друзья, наверное, ничего не поняли. Давайте мы лучше покажем. Дуслар, сез берәр нәрсәне аңладыгызмы? Мин аңламадым. Алайса, әйдәгез күрсәтик. Нам понадобится пакет. Безгә пакет кирәк була. Мы его завяжем. Без аны бәйлик. Хәзер безгә профессор Мороз күрсәтер. Чтобы нам надуть такой большой шарик, понадобится весь воздух, который находится вокруг нас с вами. Шундый зур шарны кабартырга безгә бүтән бүлмәдәге һава кирәк булыр. Эдегіз. Вау! Ә минем дә шулай килеп чыгармы? Эйе, әйде. Эй, не-не-не. Подальше надо отвести. Вот так. Дуслар, ераккарак басырга кирәк икән бит. Шәп килеп чыкты. Друзья, вы можете сделать такой же эксперимент у себя дома. Дуслар, сез мондый ук тәҗрибәне үзегездә өйдә дә ясый аласыз. Вам понадобится большой пакет Сезгә кирәк булыр зур пакет и просто подуть. һәм ырырга гына. Друзья, для того, чтобы надуть шар с одного раза, нам нужно наш пакетик отодвинуть немножко подальше и дуть в него внутрь. Тогда воздух вокруг нас тоже будет попадать внутрь этого шарика. Зур шарны бер үрүдән кабартыр өчен аны үзебездән ерагайтырга кирәк. Шул вакытта бүлмәдәге һава шар эченә керер һәм шар кабарыр. Друзья, если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Дуслар, безгә лайклар куегыз, безнең каналга язылыгыз. Пока-пока. Сау булыгыз!